Әле хәзерге көнгә кадәр фирмада эшлим. Фирма бик якын. Горурланам үзебезнең авылда шундый терлекле фирма булганга. Савучы булуың белән горурланасың. Үземнең хезмәтем белән мин горурланам. Тормыш сынаусыз булмый. Ирем авырган дәврдә дә миңа балаларым, туганнарым бик ярдәм итте. Оларга шиксез рәхмәтлемен. Гел кайтып, торып, булышып китәләр. Рәхмәт аларга. Бергә булыйк. Бергә булыйк, бергә яшик. Буласы көнне эшкә нигән, эшләп йөрим фирмада. Үзебезнең управляющий җитәкчебез миңа шалтырата. Рәхмәтсәнова ди, Алсупа ди, никти телефоныгызны ачып карагыз, WhatsApp-ыгызны мин сезгә шуны ди, сөенечле ди, хәбәр җибәрдем диге. Инде җавап әйтәм, Марат, WhatsApp-ны ачып карасам, Миннеханов указга кул куйган. Заслуженный доярка исеме бирелә дип указга кул куелган. Мин бу сөенечемә күкнең 7нче катында инде. Ышанмадым. Менә бу медаль алганчага кадәр мин кулыма медаль алмыйча, мин бер дә ышанмадым соңарган. Президент янына барып, үзенең кулыннан алгач нинди хисләр кичердең сөйләле? Президент янына килеп баскастан мин үземне бер конаклы кош кебек хис иттем. Мин әйтәм, шушы дәрәҗәгә, ничә ел эшләп, шушы дәрәҗәгә үземнең җитүенә ышанмадым дагын. Бик сөендем шушы дәрәҗәне алуыма. Безнең кебек сырсавычларны, безнең хезмәтебезне бәяләгәннәре өчен үзебезнең җитәкчеләребезгә мин рәхмәтле.